Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala nebiyina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Amma bugün biz ha harfi bilen tanışıp getiribez. Arap tilinde 3 türlü h harfi bar indi ol. Ol менә şu иң катысы ha, аннары h анысын алачак без һәм бүтән алдагы дәресләрдә алган h harfi иң йомшагы инде. Татар телендә инде haykal degende h bilen çağrıştırıp bulayın. Менә бүгенге дәрестә иң катысын алабыз. Ha, hi, hu. Әгәр дә без моны ha, hi, hu дип әйтсәк, хата була һәм сүзнең мәгънәсе үзгәрә. Шуңа күрә инде каты итеп хакын биреп әйтергә кирәк. Ha, hi, hu. Хаб, хал, хараҗа. Хараҗа чыкты дигән сүз. Хараҗа чыгу, чыкты. Хабара. Хашабу. Хашаб агач дигән сүз. Халафу. Халаф ул артында дигән сүз. Халфа артында. Хайру. Хайру хәерлелек. Хатму. Хатым ул мөхер, печать дип тәрҗемә итә. Хамру хәмер. Һәм менә бу хәмер сүзе Коръәндә шулай чырый. Хәмер, ягъни менә бу спиртлы эчемлекләргә безнең татарында хәмер дип әйтелә инде. Хауфу. Хауфу ул курку. Шулай ук Коръәндә дә килә хауф сүзе. Махраҗу. Махраҗу ул теге чыгу юлы, выход дип атала инде. Мухбиру хәбәр итүче. Ахраҗа юхриҗу. أخبر يخبر استخبر يستخبر استخرج يستخرج. هذا التعبير وقد كتربس. خا خي خو. خاب خال خرج خبر خشب خلف. خير ختم خمر خوف مخرج مخبر أخرج يخرج أخبر يخبر استخبر يستخبر استخرج يستخرج. Хәзер язылу рәвешен карарбыз. Ха. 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 Алдагы дәрестә җим хәрефе белән нәрсә генә аерыла? Мондагы нокта җимдә безнең нокта менә монда булды. Хада инде үстә. Хәзер без башында, ахырында, уртасында язылуны карарбыз. Ха. Ха. Уртада. Ха. Ахырында. Ялгыш. Ха. Хәзер инде башын, уртасын, ахырын бергә тоташтырып карыйбыз. Башында, уртасында, ахырында. Ха. Ха, хи, ху. Хәзер сүзләр белән язып карыйк. Мәсәлән, хараҗа чыкты диде гиме? Ха раҗа. Ха ра җа чыкты. Sen утынны язык әйдә. Утын. Хашабу. Хашаб утын. Агач. Хашабу. Утын. Агач.
Инде выход, чыгу юлын, махраҗын язып карыйк әле. Мим, ха, махраҗу, чыгу юлы, махраҗ. Анар хәрефләр чыга бит әле. Тамактан. Анда мәсәлән аңкауның сөке җиреннән менә бөтен хәреф чыга торган җир. Һәм фәне махраҗ дип атала инде. Махраҗ чыгу, хәрефләрне чыгу урыны. Мәсәлән, тәгаллык хәмерне шулай бит Коръәндә дә килә. Хамру. Хамру. Шулай итеп, безнең х хәрефе языла. Безгә инде истә калсын өчен инде күбрәк укырга һәм күбрәк инде язарга кирәк. Шуңа күрә күбрәк укыйк, күбрәк кабатлый, ким дигәндә 10 тапкыр безгә укырга кирәк һәм һәр хәрефне инде 3-шәр юл инде дәфтәр битенә язып чыгарга кирәк. Субханакаллаһу бихамдик ва ашһаду ан ла илаһа илля анта астагфирука ва атубу илейк.